Hayırlı gün Татарстан, hayırlı gün hürmetli televizor караучылар. Мен Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы эш көнен теләп калабыз. Бүген 10 февраль, атна уртасы, чәршәмбе көн. Максат итеп куйган һәрбер эшегез уң булсын. Көн күрешебезгә яңа җайланмалар үтеп кергән саен тормышыбыз тагын да җайлаша. Татмедиа медиа холдинга басма матбугатны халыкка танытуның яңа формаларын актив үзләштерә. Бик тиздән Татарстанда нәшер ителүче газета журналларны вендинг автоматларыннан алып булачак. Дөрес, мондый җайланмалар Казанның метро тукталышларында инде бар иде. Хәзер ул сәүдә нокталарына да куелачак. Тапшыруыбызның чәршәмбе чыгарылышын без гадәттәгечә матбугат күзәтү сәхифәсеннән башлыйбыз. Иң эчтәлекле язмалар белән Миңназыйм Сәфәров таныштыра. Hayırlı gün muhterem тамашачылар. Татар матбугатында ниләр булып ята? Әлеге сорау бер генә милләттәшебезне дә бит тараф калдырмыйдыр дип уйлыйм. Атналы газеталардан ватан Татарстанга күз салы иң элек. Беренче биткә чыгарылган язмадан күренгәнчә тансык булды дип атала ул. 8 генә кешелек ташландык дисәң инде хәтере калыр, кичкенә генә авылның язмышы турында бара сүз. Әлбәттә, әйтергә мөмкин инде, безнең андый авылларыбыз бик сирәк дип, ләкин бу авыл хәленә калмас өчен нишләргә кирәк? Нинди проблемаларны күз алдына тотарга кирәк? Шуңа күрә бүген зур авылда яшәп торган кешеләргә дә мин әлеге язманы укып чыгарга киңәш итәр идем. Гыйбрәтле язма. Газетада икенче тема, шулай мәңгелек темаларының берсе, авыл янәшәсендә соңгы тукталыш дип атала. Әлбәттә, барыбызның да соңгы тукталыш аңлашыла, билгеле. Барыбызда шунда була торган җир кешене җирләү күпмегә төшә. Авылда, шәһәрдә, әлбәттә, күңелсез тема шикелле. Ләкин тормышта очрый торган һәм һәр кайсыбызның алдына килеп баса торган проблема бу. Журналист йөреп чыккан, баксаң күрсәң Казанда гына да 36 зират бар икән, һәм алар да күпмегә төшә җирләү, кайсы өчен акчалыга тиешләр, кайсы өчен алмаска тиешләр. Әлбәттә, килешергә була, килешмәскә була, ләкин тормышчан проблеманы күз алдына китерер өчен бу язманы укып чыгарга киңәш итәр идем. Идел журналы, яшьләр журналы булуына карамастан, зур темага алынган булсанда, Гүзәл Яхина, хәтерләсәгез, Зөләйха күзләрен аша дигән жанжал куптарган роман авторы белән әңгәмә урнаштырылган. Баксаң, Гүзәл Яхина яңа роман язган икән, Идел буендагы ачлык турында. Шу турында сүз бара. Ансыда тавыш чыгарырмы, белмим, нәрсә икәнен белгән юк, укып карамыйча. Ләкин бу әңгәмәне укырга киңәш итәр идем, чөнки Гүзәл Яхинаның без белмәгән якларда ачыла һәм гомумән кызыклы әңгәмә килеп чыккан. Шулай ук бу журналның бу санында ике журналистның Рамис Латыпов белән Илдар Кыямовның иҗат җимешләре басылган. Алар журналистлар дип аталсалар да, берсе баксаң күрсәң шагыйрь икән, Илдар Кыямовның шигырьләре бирелгән бу журналда, һәм Рамис Латыповның кире кайту дигән хикәясе басылган. Казан утлары үткән санында башлаган Рабил Батулланың Мур кырылышы дигән кинороманының дәвамын бирә. Шулай ук Рауилә Шәйдуллина Муратның Карт шымырт хатирәсе 3нче санга чыккан бу санда соңгысы. Һәм журнал шулай ук дәвам итә. Ах, туган кавмым газиз дигән әдәби конкурс, һәм анда беренче хикәя басылган Шәмсия Җиһангированың Килен капкасы дигән кызык укырга киңәш итәргә. Безнең мирасның беренче битен алуга ук, тышлыгын алуга ук, менә шундый Муса Җәлилнең без күреп өйрәнмәгән фотосын басылган. Менә шундый яшь вакыты, мәктәп укучысы вакыты, рабфакта укыган вакыты. Әлбәттә, тик гына түгел, безнең мираска түгел, күп журналларда, газеталарда Муса Җәлилнең тууына 115 елны билгеләп үтәбез быел. Шуңа күрә менә мондай сирәк кадр урнаштырылган журналның беренче битенә. Һәм шунда ук без моңарчы белмәгән, ләкин белеп тә һәр кайсыбыз белмәгән Казан ханлыгындагы салымнар. Без әйтергә яратабыз, менә бүген салымнар күп дип,
әзме ул, күпме ул салымнар. Бақсаң, көрсәң, менә Казан халыгы чорында ук салымнар булган һәм нинди салымнар. Монда 24 төрле салым искә алынган. Әлбәттә, төрлесе төрлечә. Дини салым бар, хәрби салымнар бар, авыл салымы, шәһәр салымы дигәндәй. Менә миңа кызык тоелды һәр хәлдә. Тарихны белү бит үзе бер кызык. Һәм тагын бер күзгә ташланган рубрика тәфтиләү җыры. Тәфтиләү җырын беләбез инде без. Абдулла Тукай сүзләре дип әйтәбез. Ләкин татар халык көе булса да, каян килеп чыккан, аның тарихы төбендә нәрсә ята? Абдулла Тукайның үзенең фаразы тәфтиләү турында. Тәфкилев, баксаң күрсәң, Тәфкилев дигән мырзалар нәселендәге бер бәхетсез кызның язмышы ята икән бу җырның төбендә. Миңа кызык тоелды. Гомумән, кичкенә генә булып тоелган журналда да тарихи вакыйгалар, безнең шәхесләребез, без белгән яки белмәгән шәхесләребез турында бик күп язмалар урын алган. Гомумән, бу әдәбият белән генә түгел, тарих белән, гореф-гадәтләр белән, татарның үткәне белән кызыксынган кешеләр өчен миңа калса бик кызыклы журнал. Укудан һәм фикер йөртүдән аерылмыйк. Бүгенгә саубуллашабыз сезнең белән. Шушы минутларда безнең тапшыруга килеп кушылган һәр тамашачыга хәерле матур көн телибез. Бәйрәм ялларын кайда һәм ничек үткәрергә дип планлаштырасызмы? Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театры барлык тамашачыларны премьерага чакыра. 21 һәм 22 февраль көннәрендә театр сәхнәсендә Нәбирә Гыймаддинова әсәре һәм Тәслимә Хәләф инсценировкасы буенча «Утка очкан күбәләктәй» романтик драмасы куелачак. Спектакльнең режиссеры Россиянең ат казанган Татарстанның халык артисты, режиссер, педагог Зөфәр Харисов бүген туры эфирда студиябызда кунакта. Зөфәр әфәнде, исәнмесез? Хәерле матур көннәр сезгә. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Һәр бер шәхсгә дә шулай хәерле бәрәкәтле көннәр, хәерле эшләр насыйп булса иде. Амин, шулай булсын. Премьера турында сез башлаганчы бер фактка тукталасы килә, Зөфәр әфәнде. Безгә мәгълүм булганча, Нәбирә Гыймаддинованың бу әсәре «Ут күбәләге» исеме белән дөнья күргән. Инде алга таба әлеге әсәргә инсценировка язган Тәслимә Хәләф аны «Утка очкан күбәләк» дип үзгәртә, инде тамашачыга ул «Утка очкан күбәләктәй» дип тәкъдим ителә. Менә күреп торучы 3 төрле исем, 3 төрле вариант. Менә бу исем үзгәртүләр нәрсә белән аңлатыла икән? Әлбәттә, авторның үз әсәренә мөнәсәбәте, һәрбер авторның бу үз мөнәсәбәте бар. Нәбирәнең дә үз мөнәсәбәте, Тәслимәнең дә үз мөнәсәбәте, һәм инде куючы режиссер буларак минем дә үз мөнәсәбәтем бу әсәргә карата. Мин инде шулай хәл иттем. Утка очкан күбәләктәй дип. Чөнки кеше күбәләк турында сүз бармый, кеше язмышы турында сүз бар. Шуңа күрә утка очкан күбәләктәй дигән үстәгәчтен кеше язмышы тасвирлангач, мин шулай дөресрәк булыр дип уйладым да, шулай хәл иттегез. Менә бит беләбез, борынгы шәрык әдәбиятында да ут мәхәббәтне аңлаткан, ә күбәләк ул гашыйкны. Димәк, инде гашыйк кеше ул утка тартыла. Менә әлеге әсәрдә дә Мөнәвәрә исемле ханым, ул безнең утка очкан күбәләктәй, ул мәхәббәткә тартыла. Шул турыда сөйләп китегез әле. Мәхәббәт үзе ут бит инде ул. Дөрес. Мәхәббәт үзе ут, үзе ялкын. Чөнки аны тойган ул Аллаһ Тәгаләнең бер хикмәте, бер бәрәкәте, рәхмәте дип әйтик. Бәлкем ул бөтен кешегә дә бирелмидер дигән фикердә торам мин. Мәхәббәт ярату, чын мәхәббәт, чын ярату. Ярату төрле бит. Ул туган җиреңә, туган илгә, әтиянеңә, һәм инде ир затының хатын кызга, хатын кызның ир затына булган тартылуы мәхәббәт. Менә шулай булгач, ут күбәләге дигән, утка очкан күбәләктәй мәхәббәтне ут дип алсак, чөнки кеше гомере буе нигә яктылыкка, матурлыкка, җылыга омтылып яши, тормышта шуны көтә. Бу очракта инде бу Мөнәвәрә. Бу очракта ул Мөнәвәрә, әлбәттә Мөнәвәрә.
Исеме бәхетсез мәхәббәт турында булса да, безнең төп героинябыз мәхәббәтен табыр микәнсең, бәхетле була алырмы? Бу сорауга җавап табабыз. Бу сорауга инде тамашачылар спектакльне кирип карагач, үзләре һәркем үзенчә җавап бирер. Чөнки бу анда җавап ачык калына. Спектакльдә җавап ачык калына. Инде тамашачыларга да фикер йөртергә, бераз уйланырга калдырабыз. Халыкка дәрсе гыйбрәттер театр дип әйтә бит инде безнең бөек Тукайыбыз да. Әлбәттә. Ә менә бу спектакльне караганнан соң без нинди гыйбарә алып китергә тиеш? Бу спектакль сугышка хәтле һәм сугыш елларында бара. Бу кешеләрнең тугрылыгы, кешеләрнең туган илгә мөнәсәбәте, туган илне саклауга, кешелек бер-берсенә булган мөнәсәбәте, авыр вакытларда бер-берсенә булган мөнәсәбәтләре, мәхәббәттә бер-берсенә булган мөнәсәбәтләре, шул тормышыбызның шул якларын әхлак мәсьәләләрендә чагыштыра әлбәттә. Туган илне ярату, туган илне саклау, патриотизм рухлары да бар бу әсәрдә. Төрле яклап, бу тормышның төрле ягын үз иченә алган, һәм ләкин барсы да шул бер юнәлешкә, барсы да шул мәхәббәткә барып тоташа. Бер шул мәхәббәт тормыштагы ир белән хатын арасындагы мәхәббәттә, туган җиргә мәхәббәттә, урманга мәхәббәттә, урмандагы җир йөзенә килгән һәрбер җанварга Аллаһ Тәгалә булдырган һәрбер җанварга, һәрбер агачка, һәрбер кешегә булган кешенең мәхәббәтен чагылдыра бу әсәр. Утка очкан күбәләктә, ул бит әле бик күп яшьләргә дебют спектакльдә булачак. Менә инде афишага игътибар итсәк, биредә бик күп театр училищесы студентлары катнашачак, дөресме? Дөресен әйткәндә, алар күмәк сәхнәләрдә катнашалар. Ул минем чыгарыш 4нче курс студентлары театр училищесының. Алар анда практика рәвешендә, практика үтү рәвешендә алдык инде без аларны. Һәм шуңа күрә күмәк сәхнәләрдә катнаштырабыз. Кайберләре геройлар артына икенче составта булып куелды. Алга таба күз күрер аларның уйнавын. Әлбәттә, аларга бик зур тәҗрибә булачак. Шулай ук яшь артистларыбыз да әле узган ел гына безнең театрга эшкә урнашкан артистларыбыз да бар. Сәкинә һәм Рамил Минхановлар менә. Юк, Сәкинә белән Рамил Минханов турында Әлмәт театрынан күчеп килгән, алар хәзер экранда без аларны күрсәтәбез хәзерге вакытта. Алар инде тәҗрибәле артистлар. Шуңа карамастан да мин аларны беләм шәхсән, һәм алар шушы ук спектакльдә мин аларны алдым, икесен дә, Рамилне дә, Сәкинәне дә. Һәм алар барысы да бер максатка эшләячәкләр, бер спектакльнең бер бөтенлеге өчен. Зөфәр әфәнде, без премьера турында сөйләшеп, сез алып килгән бүләк турында да онытып җибәргәнбез бит. Ул да булса, Утка очкан күбәләктәй спектакленә 2 кешелек чакыру билеты. Һәм инде әлеге чакыру кәгазенә ия булыр өчен бик гади бер сорауга җавап табарга кирәк. Ул да булса, Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театрында 87нче театраль сезонда әлеге спектакль, ягъни Утка очкан күбәләктәй ничәнче премьера икән. Әлеге сорауга җавап беләсез икән, безнең редакциябызга шалтыратып, тиз арада җавап бирегез. Телефон номерыбызны сез экранда күрәсез. Менә без 87нче театраль сезон дип тә башладык. Саннар турында сүз киткәчтен инде сезгә дә кагылыбызасы килә. Сезнең бит инде театрда эшли башлавыгызга 40 ел икән. Әлхәмдулиллаһ, шөкер. Ничек тиз вакытызда һәм шушы вакыт аралыгында күп рольләр башкарылган. Инде режиссер буларак аларның ничәсе театр сәхнәсендә уйнау икән? Минем бу режиссер буларак Тинчурин театрында куелган 7нче спектаклем булалар бирсә, алар барсы да әйтергә кирәк, уңыш белән бик озак еллар сәхнәдән төшмичә бардылар. Мин режиссерыбыз Рәшит Муллагалиевичка да бик рәхмәтлемен, чөнки ул миңа шундый мөмкинлек бирде, спектакль куярга мөмкинлек бирде. Бусы да шулай ук уңышлы булыр дигән өметтә калам, чөнки яратып эшлим, артистларыбызны яратам, бик талантлы безнең яшьләребез дә, өлкәннәребез дә. Алар белән эшләргә рәхәт, алар аңлыйлар, бер сүздән аңлашып эшләгәчтен
бер-берсен яраткан ир белән хатыннан гына матур тәрбияле балалар туа дигән шикелле режиссер белән актерлар бер-берсен хөрмәт итеп яратып эшләсә, иншалла шундый матур спектакль туар дип Белүебезчә, сез бит әле менә шушы әсәргә инсценировка язган Тәслимә Хәләф белән бик якын дуслар булгансыз. Хәтта бер интервьюда сез әйтәсез, безнең Тәслимә белән ниндидер бер рухи җеп бар иде. Менә әлеге әсәргә алынгачтан сез ничектер бер дуслык кадере һәм инде Тәслимә Хәләфнең рухына карата берникадәр җаваплылык тойдыгызмы? Әлбәттә, без инде бу әсәрне ул яңа татар пьесасында җиңү яулады. Шул көннән башлап без хыялландык бу спектакльне уйнарга, үземдә уйнарга. Оннан соң инде кую мәсьәләсе буенча да бик теләп алынган идек, ләкин язмыш шулай, Тәслимә Хәләфне вакытсыз арабыздан китеп бару сәбәпле, минем һәр вакыт күңелемдә булды бу әсәрне куярга теләге, чөнки минем беренче куйган әсәрем шулай ук Тәслимә белән бергә Нәбирәнеке иде, сихерче. Гомумән Нәбирәне автор буларак яратам. Ул шул хәтле ирләр мәхәббәтендә, хатын-кыз мәхәббәтендә шундый тирәнтен белеп, аңлап яза. Миңа бик якын шуңа күрә бер шиксез менә шундый мөмкинлек туды һәм хыялларымны тормышка ашырга мөмкинлек бирделәр. Һәм инде без барлык тамашачыларны спектакльдә калабыз. Якты рухына да дуга булып барыр дип уйлыйм бу спектакльне. Амин, шулай булсын. Зөфәр әфәнде, бик зур рәхмәт шушы иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Һәм әлбәттә барлык тамашачыларны без премьерада көтеп калабыз. 21 һәм 22 февраль көннәрендә Кәрим Тинчуринсындагы драма һәм комедия театрында утка очкан күбәләктәй. Премьерага әзерлек барышын сез Тинчурин театрының Instagram сәхифәсеннән дә күзәтеп бара аласыз. Без тапшыруыбызны социаль челтәрләрдәге соңгы яңалыклар белән дәвам итәбез. Йылдызлы Инстаграмда кемнәр урын алган? Бергәләп барлык. Сезне Йылдызлы Инстаграм сәламли. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов билгеләгәнчә, махсус олимпиада ил тарихында иң мөһим вакыйгаларның берсе булырга тиеш. Спортның шикләре юк һәм махсус олимпиаданың кышкы уеннарын үткәрү моны раслау. Бөтен дөнья уеннарының төп символы Зеландта музыкаль шоу астында ачылды. Олимпиадага тиң инде традициягә кергән Sunny Fest фестивале да кышны озайту максатыннан үткәрелде. Юлдаш җил белән бәхеткә таба бару дигән девиз астында катнашучылар бер-бер артлы таудан җилдерә. Егерме капчык күмер, 40 килограмм камыр. Россиядә иң зур кыймак пешерү үзенчәлекле чаналар фестиваленең тагын бер рекордлы чарасы. Музыка уен коралларында оста уйнаучы Илмир Ямалов һәм Мәскәүдә яшәүче җырчы Марат Яруллин иҗат кешесенә шикләр юк икәнен дәлилли. Бердән концерт машина эчендә бара, икенчедән уен кораллары да үзенчәлекле. Әйдәгез, устар белегез әле, нинди җыр микән? Тыңлап карыйк. Гүзәллек, матурлык, милли гореф-гадәтләр, төрле бәйге фестивальләр, чаралар аша киләсе буынга күчә дигән өметтә калабыз. Сезнең белән мин Алия Саубуллашам, Йылдызлы Инстаграмны бергәләп күзәтик. Елмаю кешене бәхетле итә. Яңа көнне елмаеп башлыйк. Бүгенгә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән иртәгегә кадәр саубуллашабыз.